Hürmetli tыңлаучыларым, мин бүген Татарстанның иң матур район үзәкләренең берсе булган Биектауда. Менә күрәсез, Биектау үзәк мәдәният йорты. Күрәм минем күптәнге танышым Гөлсина апа. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Фагыйләйтсен сагына килеп җиттегезме? Аллага шөкер. Гөлсина апа, тагын бер тапкыр сез белән таныштырсагыз иде. Мин инде Фагыйлә шушы районның татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы Аккафак бар. Шуның җитәкчесе булам. Менә шулай торып, һәм менә бүген мәдәният йортында, үзебезнең үзәк мәдәният йортында безнең оешма, район мәдәният йорты һәм дә килеп бердәмлек ислам үзәге белән берлектә ислам дине Болгар җирлегендә ислам дине кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан бәйге оештырабыз. Ул бәйгедә безнең мөнәҗәтләр булачак һәм дә килеп бәйетләр укыячаклар. Рәхмәт, Гөлсина апа, без аны күрсәтербез. Менә күрәм, үзәктә Ленин бабай һәйкәле һәм мәчет тора. Ул безнең музей, милли музейбыз ул. Шуны ук сез әйтмеште, Илеш тә тора, шунда ук мәчет тә тора. Әнә апалар килә, ифтарга киләләр ахры. Әйдәгез, Фисимә ханым, узыгыз. Сакларыбыз җан рәхмәт. Рәхмәт итегез. Катнашучыларны барлап утыра. Бәркәтебез безнең килгән кешеләрне. Башкарма комитетының урынбасары Ринат Рәшит улы утыра. Сабирҗанов. Бәйгедән соң катнашучыларның барысын да чакырып, кунак итәргә уйладык. Бәйге беткәннән соң ифтар ашы булачак. Анда безнең барлык катнашучылар булачак, шулай ук хәзрәтләр булачак, вагаз укылачак, Коръәннән өзекләр әйтәчәкләр. Менә шундый әйбер. Хөрмәтле тыңлаучыларым, Биектау үзәк мәдәният йорты хезмәткәрләре белән дә таныштырыйм әле. Биектау районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Төрханова Лилия Зөфәр кызы булам. Башта мөнәҗәтләр бәйгесен үткәрәбез. Менә хәзер ул башланып китәчәк. Кем тели ишек ачып рәхим итә алалар. Гөлназ. Елназ, сез Мен Ризалә. Без барыбыз да шушы мәдәният йортында эшлибез. арымадыгызмы көне буе эшләп? Үзегез ураза тота аласызмы? Ие, Аллага шөкер. Субханалла, машалла. Үзебез ясадык һәрбер ингредиентын өйдә пешереп алып килдек. Монда турадык. Бүген менә монда урамда пылау пешә. Суганны уже кыздырып алып куйдык. Хәзер итне кыздырабыз. Сейчас гына потом уже суганны добавлять итәбез. Потом уже дыгы салабыз, чеснок, кишер, все вместе пешерәбез. Исләре бөтен урамга таралган. Биектау районы гомумән талантларга бик бай. Бу яшь егетләр белән дә танышыйк әле. Сез әниләрме? Әйе. Таныштырсагыз үзегез белән. Булым Ислам, булым Карим Ислам. Сез үзегез Биектауданмы, әллә авылнанмы? Бирүлидә. Аха. Бирүлидә яшибез. Әйтегез әле, сездә мөнәҗәтләр әйтәсезме? Юк, мин әйтмим. Улым. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Туды буайда Расулама Мөхәммәд Мустафа яудыр без бүген табрик саламан Мустафа яудыр без Анна. Хөрмәтле тамашачыларым, күрәсезме? Нинди матур кыз белән таныштым. Аның исеме Сөембикә. Сөембикәгә бар әле бер генә яшь. Ә синең исемең? Сәрвиназ. Менә нинди матур кызлар. Мәҗлеснең кунакларын күрәсез. Субханалла, исәнмесез? Үзегез белән таныштырсагыз, сез кем буласыз? Мин Айгөл, без Иннополис шәһәреннән килдек. Улым менә катнаша чарада. Улыгыз кайда? Азамат менә монда. Азамат мөнәҗәт укыячакмы? Азамат, сәлам. Ничә яшь сиңа? 7. Әйдә әле безгә дә укып күрсәт әле берәр генә, аз гына ана булса да. Hə? Yok. Yalasın. La ilahe illallahu karama sazına La ilahe illallahu
мәңгі бітмес хазина. Тагын бер яңа танышым, Эмилия. Эмилия, сиңа ничә яшь? 13. Ә син үзең кайсы яктан? Биектауданмы, әллә Биектау районыннанмы? Биектаудан. Үзеннән. Бүген нинди мөнәҗәт әйтәчәксең? Әлвида. الوداع خوش رمضان الوداع لا إله إلا الله رحمة يا الوداع كرمين آيات أجبوا أيضا بينات خاتغالة شاشت رحمت الوداع الوداع. Тагын бер матур кыз, Рузилә исемле. Рузилә, сиңа ничә яшь? 7. 7. Рузилә, әйдә безгә бер матур мөнәҗәт укып күрсәт әле. Бахале, и кадерле, и гынахсыз яшь бала. Рәхмәте бик киң анаң, һәрдәм таянышым Аллаһа. Рәхмәте бик киң анаң, һәрдәм таянышым Аллаһа. Я Ходай, күрсәт дигән ошбу җиһанда якты юл. Ул рәхимле әткән әнекәйдән дә күп шәфкатьле ул. Ул рәхимле әткән әнекәйдән дә күп шәфкатьле ул. Кылдыга ихлас белән тезләнде кыйбла каршына. Беләне керсез күңелдән тугры юлы бар каршына. Беләне керсез күңелдән тугры юлы бар каршына. Субханалла, машалла, бәхетле бул балакаем. Кызлар минем өйдә татарча сөйләшәләр. Татарча сөйләшкәндә инде әниләре, әтиләре дә өйрәтеп, дәрестә дә өйрәндек. Габдулла Тукайның шигырен аларга инде ул бик тә горурлык. Мелодиясын, музыкасын инде без миңа Әйзәдә апа Сафиуллина тәкъдим итте. Үзегезнең исем фамилияңызны әйтсәгез. Гөлнар Шикәртдинова. Мен Хисина Паяз булам. Тулышым белән Биектау районы инде Әлдермеш авылында туып үскәнмен, Аллага шөкер. Менә шушы бәйгегә бик теләп катнашырга булдым. Кыйбла яктан искән җиләшидәй, ислам килгән итил җиренә. Ләйсән яуган, шомырт чәчәк аткан, сандугачлар кайткан иленә. Динне кабул итү изге җирдә мөгаллимгә хаҗәт тудырган. Булган дәүләте үз чиратында мәчет, мәдрәсәләр салдырган. Шомлы 1938-39 елларда мәчет манараларын кискәннәр. Бабайларыбызның изге урыныннан барыбызны мәхрүм иткәннәр. Ул манара һәрбер кеше өчен зур һәйкәле булган вөҗданның намусы һәм дини йолалары, пак эшләре Ходай кушканмы? Менә шулай итеп яшәлгән. Аннары инде менә хәзер бүгенге көнгә килеп җитәбез, Аллага шөкер. Яңа манаралар, яңа мәчетләр, субханаллах, һәр авылда алар хәзер бер генә түгел, берничә. Аллага шөкер. Алла кабул итсен укыган намазларын, кергән йөргән сәдакаларны тоткан булсын. Мәдинә апа, сез үзегез кайсы якта?
Минем төп чыгышым Арча районы Штыра авылыннан. Хәзер яшим Кыркашык, Биектау районы Кыркашык авылында 55 ел була бу ел. Ирем белән бергә тора башлаганга. Мәдинә апа, сез бала чактан бәйетләр, сөйләргә, мөнәҗәтләр укырга яратасыз дип әйтәләр. Бала чактан укырга яратам, чөнки минем әнием шундый мөнәҗәтләрне үзе яза, үзе җырлыйлар, үзенең кие бар яң, үз кие белән үзе җырлыйлар. Менә бүген дә шул әниемнән истә калган мөнәҗәтне җырларга дип килдем. Ә безгә дә җырлап күрсәтсәгез иде. Бик рәхәтләнеп. Рамазан шәриф айы котлы мөбарәк булсын. Һәрбер гаиләгә тынычлык, сәламәтлек, һәркемгә илләрдә тынычлык булсын дип теләп калам. Раббым Аллама диде Муса, миңа җәннәт бирерсең әмә, сиңа җәннәт булыр Муса, кыз туганың разый булса. Раббым Аллама диде Муса, миңа җәннәт булыр микән, сиңа җәннәт булыр Муса, атаң анаң разый булса. Раббым Аллама диде Муса, миңа җәннәт булыр микән, сиңа җәннәт булыр Муса, чалган корбаннарың булса. Раббым Аллама диде Муса, миңа җәннәт бирерсең әмә, сиңа җәннәт булыр Муса, тоткан рузаларың булса. Раббым Аллама диде Муса, миңа җәннәт бирерсең әмә, сиңа җәннәт булыр Муса, Хак Тәгалә разый булса. Мин Алине. Ә сез? Изилә. Оча торган кошлар кеби, һаваларда йөрсәң иде, кереп җәннәт сараена, дидарыңны күрсәң иде. Atamның бергеле идем, анамның былбылы идем, бу хәсрәттән ғаҗиз булдым, сабыр бирсен берүк Алла. Дүртенчесе намус белән, үз көнеңне күрәсең, керемеңнең берелешен, зәкат итеп бирәсең. احتلت هشقبطلين بسم الله بسم الله هقعدنا عطلين بسم الله هصلى شمشين بسم الله هبشلغن اشغن بسم الله Я Мәшиме мәдәният йортыннан килдем мин, Филсинә Сәгъдиева. Ә сез? Мин Ташлыкавалдан килдем. Акыл хак иҗтимагый оешмасының Ташлыкавал бүлеге буенча җитәкче итеп сайландым. Менә шул бәйрәмгә оештыру эшләре буенча ярдәм итәргә дип әйткәч, шул тапшыруга без дә килдек. Күрәм мөнәҗәтләр белән яшьләр дә кызыксына, балалар да, өлкәннәр дә. Бу бик шатлыклы күренеш. Әйе, менә без үзебез былтыр шулай үзебезнең Ташлыкавал җирлегендә нәкъ шушындый бәйрәмне үткәреп киттек. Анда без өлкәннәр белән генә үткәрдек. Безгә андый идея килмәгән иде. Ә менә без быел 30 апрельдә яңадан шушындый бәйрәм үткәрәбез. Анда безне теләк белдергән балаларыбыз да бар. Без моңа бик шатланабыз. Бик күңелле вакыйга инде бу безнең өчен. Яңалык дип тә әйтергә мин аны. 6-16 яшьлек балалар арасында мөнәҗәт һәм бәйтләр уку бәйгесендә Рафис Сагиев һәм Әмилә Фиефанова беренче урыннарны алды. Өлкәннәр исә мастер-класс рәвешендә чыгыш ясадылар. Беркем дә бүләксез калмады. Кичәдән соң хәзрәтләр тарафыннан Коръән укылды, вәгазь сөйләнелде. Соңыннан
Мөнәҗәт укучылар катнашында ифтар ашы узды. Пылау ифтар өстәлендә. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булсын. Бик күркәм бәйрәм. Бар кешенең дә күңелендәге җылылык бергәләп тора торган бәйрәм. Үземнең дә менә әбием бик дини каршык булды. Шуннан күреп инде бездән күреп инде балалар, балалардан күреп инде оныклар. Менә шулай бергә матур иттереп үткәрә торган бәйрәм. İftarlarda bulunur. Үзебездә үткәрәбез. Сез үзегез кайсы авылдан? Алан Бәксәр, Алан Бәксәрдә ифтарлар уза инде. җирлектә үстерәбез. Рәхмәт, барайбәт, шөкер Аллаһ. Сез ифтарларга балалар белән йөрисез бугай. Әйе. İftarlar bitinde ol bir gadi gene mecliste tuğul hatta Allah subhanahu wa ta'ala'nın ilçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayta kimde kim Ramazan ayında urazat tutuşlarını iftar kıldırsa Allah subhanahu wa ta'ala onlarga bunu nice kişini aşattı şuna kadar gün urazat tutan köbek ecrin veririm diye. Şuna göre de bu birinciden özümüzge ecir sevap, ikinciden hürmet etu, üçüncüden dinimizin matur etip taralığına bir sebepleri inşallah. Allohga shukr, Xudoy taolo qabul etsin. Allohga shukr, barisi da bek tamli, barisi da shunday bek tez, bek yengil uzdi. Bek aybat, bek rahmat.